тарихчы, филолог, педагог Хөсейн Фәйізхан улы Фәйізханов 1823 башка мәгълүматлар буенча 1828 елда Сембер губернасының Кормыш өязе, хәзер Түбән Новгород өлкәсенең Пилне районы Сафаҗай авылында крестьян гаиләсендә туа. Хөсейн әүвәл Сафаҗайда, аннары Казан артындагы Түбән Бәрәскә авылында дини белем ала. 1848 елдан мөселман мәгърифәтчеләре Мөхәммәд Кәрим әт-Тәкәниши һәм Таймурат бине Мөхәррәмләрдә укый. 1850 елда Шиһабетдин Мәрҗани үз мәдрәсәсенә кабул иткән 70 шәкерт арасына эләгә. Шулай итеп Хөсейн Фәйізхановның рухи остазы һәм мөгаллиме, шәхес һәм галим булып җитешүенә гаять зур йогынты ясаган кеше, ислам диненең татар җәмәгатьчелегендәге роленә карата прогрессив карашлары белән танылган илаһият белгече һәм галим Шиһабетдин Мәрҗани үзе була. Шул елларда мөгаллименең тәкъдиме белән дип уйларга кирәк, Фәйізханов Казан университетының шәрқиятчы галимнәре Березин һәм Казимбек белән хезмәттәшлек итә башлый. Озак та үтмәстән 1854-55 елларда Казан университетының шәрык бүлеге Санкт-Петербург университетына күчерелү белән бәйле рәвештә ул Россия башкаласына китә. Аны бирегә университетның яңа оештырылган шәрык телләре факультеты деканы Казимбек чакырып китерә. Бу чорда Хөсейн Фәйізханов империя башкаласында эшләүче атаклы шәрқиятчы галимнәр Дорн, Вильяминов, Зернов, Броссе, Куник белән актив аралаша. Әмма Санкт-Петербург университеты штатына урнашканда каршылыкка очрый. Халык мәгарифе министрлыгы укытучылар арасына рус булмаган гади халык вәкилен кертергә теләми. Бары тик факультет җитәкчелеге һәм студентларның таләбе, кат-кат язылган үтенечләре нәтиҗәсендә генә Фәйізхановка Башкала университетында лекцияләр уку хокукы бирелә. 1858 елда Галим Фәннәр академиясе йөкләмәсе буенча Мәскәүдә Тышкы эшләр министрлыгы архивында сакланган урта гасырлар төрки телле документ текстларының тасвирламаларын төзи. 1860 елда Рус археология җәмгыяте кушуы буенча Касым шәһәрендәге татар зиратының кабер ташларындагы язуларны күчереп ала. Хөсейн Фәйізханов тарафыннан табылган 29 эпиграфик текст Касым ханлыгы тарихының чыганак базасын бик байыта. Алар Владимир Вильяминов Зерновның «Исследование о касимских царях и царевичах» дигән фундаменталь хезмәтендә урын ала. 1862 елда Хөсейн Фәйізханов Тархан һәм Ырым авылларында яңа болгар эпитафияларын ача. Аларны «Известие русского археографического общества» журналында басылган 3 болгар кабер ташындагы язу мәкаләсендә тасвирлый. Бер үк вакытта Петербург университетының китапхана фондларында сакланган гарәп кулъязмаларының, шулай ук татар халкы, Казан һәм Кырым ханлыклары тарихы буенча материаллар җыю һәм тасвирлау белән шөгыльләнә. Беренчеләрдән булып татарларның килеп чыгышы буенча тикшерүләргә керешә. 1862 елда литография ташбасма ысулы белән татар теленең кыскача грамматикасын бастыра. Татар мәгърифәтчеләреннән беренче булып Европа мәгарифе алымнарын татар мәгариф системасына кертү зарурлыгы турында нәтиҗә ясый. Дин нигезләрен дөньяви фәннәр белән бергә укытуны тәкъдим итә. Бу турдагы фикерләрен Ислах әл-Мөдәррис мәктәп реформасы хезмәтендә аңлатып яза. 1860 елларда татар телендә газета яки журнал чыгару зарурлыгы фикеренә килә. Хезмәтләре Касым, Казан, Кырым ханлыклары тарихына, төрки филологиясенә һәм болгар эпиграфикасына карый. Хөсейн Фәйізхановның тикшеренү нәтиҗәләре Владимир Вильяминов Зернов һәм Шиһабетдин Мәрҗанинең фундаменталь хезмәтләрендә урын ала. Киеренке тормыш рәвеше һәм Санкт-Петербургның дымлы һавасы галимнең сәламәтлеген тиз какшата. Ул 1866 елның 28 августында вафат була.
туган авылында җирләнә. Хөсәйн Фәйзхановның инесе, тарихчы, филолог, тәрҗемәче, публицист, татар икътисади фикеренә нигез салучыларның берсе Габдел Галлам Фәйзханов шулай ук үз заманының иң күренекле зыялыларыннан була. Сафаҗай авылында Хөсәйн Фәйзханов урамы бар. Авыл мәктәбе һәм музей Галим исемен йөртә. Хөсәйн Фәйзханов исемендәге премия һәм аның хөрмәтенә медаль булдырылган. 2004 елдан бирле ел сайын Фәйзханов укулары фәнни-гамәли конференциясе уздырыла. Түбән Новгород шәһәрендә Хөсәйн Фәйзханов исемендәге Ислам институты эшли.